роскошный каравай и ароматный чат-чат. Балалар сырхауханасы хәзер 2 катлы бинада урнашкан. Биргә район үзәк хастаханәсеннән махсус кичү аша чыгарга мөмкин. Бу өлкәннәр белән балалар бер-берсе белән очрашмасын өчен шулай эшләнә. Бүген Фәрит Мөхәммәтшинга үзгәрешләрне күрсәттеләр. Я радуюсь за эту поликлинику. Мне посчастливилось, я и в Высокой горе открывал. Впечатлен уехал оттуда. Ну, во-первых, дорогой он, а деньги, к счастью, и спасибо, надо сказать, и федеральному центру, правительству Российской Федерации, президенту страны. Это же федеральные деньги. Балалар сырхауханәсен төзү өчен федераль бюджеттан 144, республиканыкыннан 36 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Барлык эшләр дә сәламәтлек саклауның беренчел звеносын яңарту программасы буенча алып барыла. Заходим в кабинет врача-хирурга. Бу бүлмәдә авыл табибы программасы буенча җәлеп ителгән хирург эшләячәк. Сырхауханәдә педиатлар һәм барлык башка белгечләр белән дә проблема юк диләр. Алар бүтән медицина учрежденияларыннан килеп йөрәячәк. Мы бы хотели, чтобы у нас были свои специалисты. Без үзебезнең белгечләребез булуын телибез. Узак вакытлар балалар сырхауханәсенең бинасы юк иде. Диагноз кую өчен аерым кабинетлар да булмады. Хәзер 1800 квадрат метр мәйданлы яңа бинада бөтен мөмкинлекләр дә бар. Яшь белгечләр килер дип өметләнәбез. Медицина оешмасы район һәм авылларда яшәүче 5000 балага хезмәт күрсәтә. Хәзер биредә барлык җиһазлар да заманча, хәтта үз сөт кухнялары да бар. Сәламәтлек саклауның беренчел звеносын яңарту федераль программасы буенча республикада быел 39 объект төзелә һәм төзекләндерелә. Шуларның берсе якын көннәрдә Яшел үзәндә ачылачак. Вы видите, к Новому году сколько подарков приготовило руководство района. Минзәлеләргә тагын бер бүләк яңартылган яшьләр үзәге. Биредә балалар һәм яшүсмерләрнең иҗади сәләтен ачу өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Монда миңа ошый танцы, рисовать итәргә. Фәрит Мөхәммәтшин барысында бәйрәм белән котлады һәм алдынгы яшьләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Минзәләдә Чулпан Касыймова, Гөлнара Миңнеханова, Александр Лихачев, Яңа Гасыр каналы.